Мәскәү шәһәрендә 150 меңнән артык татарлар аяларга степ меңләгән мөселман дин кардәшләребез яшәсә дә, бүген башкалада нибары 4 мәчет кенә эшләп тора. Шуңа күрә дә Рамазан һәм Ураза гаете көннәрендә мәчетләргә кеше сыймый. Шунлыктан көзге яисә язгы яңгырмы, кышкы салкынмы, мәчеттә урын җитмәгәнлектән байтаклар намазны урамда укырга мәҗбүрләр. Бәйрәм көннәрендә монда бер 10-15 мең кеше килә җума көнне. Әмма мәчеткә 5 мең халыгына сыялы. Сыймаган халык урамда басалар, урамда укыйлар. Кыш көннәрендә урамда салкында укыйлар. Аят көннәрендә 50 мең, 40 мең кеше килә. Мәскәүнең Тәүбә тавында, ягъни Поклонный горадагы мәчет белән безне аның имамы Коръән хафиз Әсхат хаҗи үзе таныштырырга аризалашты. Ул тумышы белән Ульяновск якларыннан, дини белем һәм тәрбия аңа әби-бабайларыннан ук бирелгән. Башта Ульяновскида, аннары Әлмәт шәһәрендә мәдрәсә тәмамлаганнан соң, ул белем алуны Сәгуд Гарабстанда дәвам итә. Моннан 10 ел элек Раул Гайнетдин чакыруы буенча ул 25 яшендә Мәскәүдәге әлеге мәчеткә имам итеп билгеләнә. Бу мәчетнең исеме Arapça teler Mescid-i Şuhada şehitler için tizilgen mescid. Niçin şöyle isim koştular? Çünkü istelikte diye soğuş vakitlerinde Müslümanlar da halak buluşçular için şu mescidini tizgenler elhamdülillah. Rusçasını çıkmalayım bu mescid. Bu indi как бы мемориальная мечеть на Поклонной горе. Мы да вот, если карасак, мы да вот не парк бар, парк Победы, анда Черкәүдә бар, анарсын яһудларның ниләре бар, синагогалары бар да. И шәһидләр өчен, мөмин мөселманнар өчен шул төзелгән мәчет элхамдулилlah. Әсхат хаҗи үзе эшли торган мәчетнең тарихын гына түгел, аның ничек төзелүен, нинди төзелеш материалларыннан салынуына кадәр белә. Бу люстраны айкып эшләгән, бу Төркиядән алып килделәр элхамдулилlah. Хәмдә монда бәйле ташлар белән Аллаһ Тәгалә исемнәре язылган алтыннан. Алхамдулилlah. Да ай шикелле шул уңяктан суңа. Бу лепринны монда бер художник ясаган иде, бу ручная работа. Бөтен мәчетне. Мраморларны бу италиялардан элхамдулилlah китерделәр. Ковер Бельгиядән специальный шундай янмый торган коверлар. Мәчет каршында 1998 елдан бирле балалар өчен Әл-Фатиха мәдрәсәсе дә эшли. Андагы 14 төркемдә йөзләгән малай һәм кыз шөгыльләнә. Ассаламу алейкум. Мәдрәсәнең балалар бүлеге белән Зифа ханым Нуриева җитәкчелек итә. Ата-аналар үтенече буенча татар теле курслары да ачканнар. Татар теле безнең факультатив. Безнең мәдрәсәдә бар ике факультатив, татар теле. Уже безнең бер, наверное, 8 елга тирәсе укытабыз татар телен. Безнең факультативга күп кеше йөри, балалар да, олылар да йөри ул группага. Анарсын факультатив юных журналистов. Мен үзем журналист булганга, шуңа күрә оештырдым тоже факультатив юных журналистов. Мәдрәсәдә укучы шәкертләр 4 ел дәвамында мөфти тарафыннан расланган уку программасы нигезендә белем алалар. Укытучыларыбыз безнең барысы да 1-2 высшее образование белән, күбесе педагогическое образование белән укыталар. 4 ел укып бетергәч безнең бар свидетельство, документ об окончании Мәдрәсә Әл-Фатиха. Моннан берничә ел элек мәчеткә яңкырмак төзегәннәр. Анда намазга килүчеләргә уңайлы итеп заманча җиһазлап тәһарәтханәдә булдырганнар. Мәчетнең икенче ягында исә хәләл ризыклар һәм китаплар сатучы кибетләр хәләл кафеда эшләп тора.